Исәмсез, хөрмәтле милләттәшләр, эфир дулкыннарында кава чишмә тапшыруы сезнең өчен бүген студияда мин, Рамис Сафин һәм оператор Ахмәт Мөдәрисов эшләячәкбез. Шулай итеп, чишмә тапшыруының 2018 елга беренче тапшыруы. Агымдагы елның февраль азагында безнең шәһәребездә Идел буе федераль округындагы 14 төбәкнең татар милли автономия җитәкчеләре булып китте. Бүтүндөнья татар конгрессы уюштырган әлге чарада Татарстан хөкүмәте рәисе урынбасары Васил Шайхразиев, Ульяновск өлкәсе губернаторы Сергей Морозов катнаштылар һәм чыгыш ясадылар. Киңәшмәдә яңгыраган кайбер фикерләрне без дә тыңлап кайттык. Әлбәттә, Идел буе федераль округына кергән 14 төбәкнең татар милли автономия рәисләренең һәм иҗтимагый оешма җитәкчеләренең мондый мәртәбәле җыенын Ульяновск өлкәсендә уздырылуы очраклы түгел, чөнки биредә Россиядә иң беренче татар телевидениесе эшли башлады. Иң зур тиражлы Өмет газетасы чыга, татар мәктәбе һәм мәдәният үзәге ачылды. Татарстан Яугасыр каналы филиалы эшли башлады. Сембер төбәге 3 тапкыр федераль сабантуй уздырган бердәнбер төбәк. Саны китсәң, андый беренчеләр байтак. Килеп карап, күршеләрдә ничә кирәк икән, бездә ничек икән, болай ничек икән, нинди яңалыклар аларга була микән, һәм үзебезгә эшләргә нинди мөмкинлекләр бар микән дип карарга, без үзебез ясыйбыз инде үзебезнең кайда икәнен. Шуңа күрә менә шундый очрашуларның шушы яктан да файдасы бар. Билгеле, һәр төбәктә дә башкарылган эшләр белән бергә хәл ителүен сорый торган байтак проблемалар да җитәрлек. Бүгенге көндә безнең бик зур проблема ул мәктәптә бер безнең классны алдырырга дип, аны күтәрергә дип, татар классына и мәчет, яңа мәчет салырга. Менә шундый безнең тәртипбез бар. Безнең иске мәчет уже ул срок износа полностью беткән инде. Менә безнең шундый бурычлар бар инде. Безгә беренче кеше Удмурт районы Дачалов дигән кеше ул безгә урынын как бы бирә. Менә уже бүгенге көндә безгә ул 30-сотый җирне фарыйбыз инде. Шул 30-сотый җирдә безнең теләк бар мәчет саларга. Проблема да бездә бар татар теле. Икенче мәктәп тезергә Самарда. И бу мәктәпкә тезергә пристроена. И бар еще безгә кирәк исторический мәчет. Ну никак менә рәсем никак ясап бетерәлмибез. Бүген Россиянең 10-дән артык төбәгендә татар телендә газета, журналлар, радио, телевидение тапшырулары чыгып килә. Татарстаннан читтә аларның тиражын саклап калу да редакциялар өчен зур проблем булып тора. Хәзер газетаны укый торган буын ул үкенеп килә. Урта буын һәм яшьләр бу газета белән бик нык кызыксынмыйлар. Ләкин шулай булуга карамастан, соңгы берничә елда без тиражыбызны саклап калу өстендә эшлибез һәм саклап калабыз дип горурланып әйтә алабыз. Чөнки менә Удмуртиядәге республика газеталарының тиражы белән чагыштырганда, Яңарыш газетасы тираж саны буенча алдынгы урыннарда бара. Удмурти татар милли мәдәни автономиясе рәисе, республиканың Яңарыш татар газетасы редакторы Рәмзия ханым Габбасова Казаннан читтә нәшер ителүче басмаларга Татарстан тарафыннан игътибарның азаюы хакында зур җыенда сүз күтәрде. Милли газеталарга шулай ук телевидение тапшыруларына соңгы вакытларына Татарстан тарафыннан бераз гына игътибар кимеде дип әйтәсем килә. Ләкин бик зур рәхмәт без бергәләгән шунташыга. Бу безнең газеталарыбызның эшчәнлеген нык баета, ләкин моның белән генә әле газеталарны яшәтү аларга яңа сулыш өреп булмый. Узган гасырның 90-нчы елларында берничә төбәктәге университетларда милли бүлекләр ачылган иде, ләкин ни кызганыч укырга килүчеләр булмаганлыктан алар ябылды. Шунлыктан Татарстаннан читтәге кайбер мәктәпләр татар теле укытучыларына кытлык кичерә. Шуңа күрә Васил Шайхразиев үз чыгышында Казанда милли университет ачу мәсьәләсенә дә ачыклык кертте. Без үзебезнең националь университетны оештырырга ризалык алдык һәм шуның буенча эшлибез. Алай булса, бүтән булган теге юридик яктагы формальностьларны бетергәнчтән безнең бинада булачак, ректор да булачак, Пенза өлкәсенең татар милли мәдәни автономиясе рәисе Бакир Акҗегетов узган гасырның 90-нчы елларында төбәкләрдә ачылган Татарстан сәүдә йортлары эшчәнлегенә дә активлык кертүне сорады һәм аларны урыннардагы татар милли хәрәкәтенә ярдәм итәргә чакырды. Әйткәнебезчә, Ульяновск өлкәсе 3 тапкыр федераль сабантуй уздырган бердәнбер төбәк. Җыен эшендә катнашкан өлкә губернаторы Сергей Морозов бу бәйрәмне кабат Ульяновскида уздырырга сорады. Мы хотели тоже побороться за это право провести либо основной сабантуй, либо сельский сабантуй, который вот не очень давно проводили в Старой Кулаке.
И я бы сразу, забегая такой вперед, я бы попросил право провести его вот в городе Димитровград. Жиынның азағында Татарстан хүкіметі рейсі орын басары, Бүтіндүния Татар Конгресінің милли шура рейсі Васил Шахразиев, үлке губернаторына Татар милли тұрмышына һәр дайым ярдәм итеп торған өчен рәхмәт сүзләрен жеткерді. Һәм Бүтіндүния Татар Конгресінің иң югары бүләге, татар халқы алдындағы олы хезмәтләре өчен медале белән бүләкләде. Что в этих случаях произносит? Служу России и татарскому народу. Тивәкләрдән килгән кунаклар көннең икенче яртысында Татарстан Яугасыр телеканалының Ульянск филиалы студиясендә өлкәнең халыклар дуслыгы медаленә лайык булган 6000 тиражлы Өмет газетасы редакциясендә һәм өлкәнең Россиядә иң беренче булып ачылган халыклар дуслыгы йортында булып, аларның эшчәнлеге белән дә таныштылар. Без бүген шундый күп чараларны карадык, күп чыгышлар карадык, бигрәк тә менә губернаторыгызның чыгышы бик җылы, бик рәхмәтле без аңарга шушы татарларга карата шундый яхшы мөнәсәбәттә булу өчен һәм аралашып яшисез. Күп кенә менә автономия центрларында булдык, Дом дружбы народов карадык, Рушала. Бик матур эшлисез, эшләрегез уңышлы, без сезнең эшләрегез белән бик шатланып китәбез. Бик зур рәхмәт мондый чаралар уздырган өчен. Мин күптән инде җыенам, җыена идем, үзебез һәм Пенза өлкәсе татарларына китереп сезнең мәдәният, татар мәдәниятен күрсәтергә. Бүген беренче мәртәбә килдем. Иш киткеч эшләр алып барасыз. Дөрестән дә дөрес әйтәләр сез. Беренче урын юкка гына сезгә бирмәгәннәр икән. Вот. Шалым Ульянск. Ульянск шәһәре безгә бик ошады. Без әле сезгә карап тырышырбыз. Әкерен генә сезне белән бергә эшләргә һәм күп нәрсәләрне күреп китәбез моннан Пензадан. Ол 14 яшында оңышсыз ясалған операциядан соң 60 жылдан артық орын үстінде ятқан келеш тішлері арасында карандаш қыстырған халде шиғырлар яза, рәсімлер ясайды. Шундай халетте ол Қазанда, Самарда һәм Ульянскида 7 китап та шығара. Сөзбез Димитровград шәһәрендә яшәгән легендар шағирләребезнең берсе Гаким Сагиров турында бара. Шушы көннәрдә генә Самар шәһәрендә татар җәмәгатьчелеге аның 80 яшьлегенә багышланган зур бәйрәм кичәсенә җыелды. Язучының аянышлы язмышы һәм кишенең кайбер мизгелләре алдагы язмада. Махсус уйласаң да шулай булмас, Самара шәһәренең бик рус язучысы Лев Толстой урамындагы рус шагыйры Александр Пушкин исемендәге мәдәният сарайында татарның легендар шагыйры Гакил Сагировның иҗат кичәсе уза. Әйтергә кирәк, шагыйргә багышлап шундый кичәләрне самарлар беренче тапкыр гына үткәрмәй. Гакил ага әле үзе исән чакта да мондый шигъри бәйрәмнәр Нурлатта, Димитровградта, Ульянскида һәм Самар шәһәрләрендә һәр даим уза килде. Безнең поколение үстебез инде Островскийның «Как закалялась сталь» китабында, анда аның әйтәләр, как бы чтобы не было мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Она энергия корыстная, она тормошна корыстная, какие-то порезы, шагирля резган, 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 да, я звучу, да, шагир, да, гегенде, яшлеры безге, ул инек, зур урнегу. 14 яшендә уңышсыз ясалган операциядан соң 60 елдан артык урын өстендә яткан килеш тешләре арасына карандаш кыстырган хәлдә Гакил абый шигырьләр яза, рәсемнәр ясый, меңләгән тираж белән китаплар чыгара. Зок еллардан бирле аның иҗатын өйрәнүче журналист Рафкат Әлиуллин белдергәнчә, шагыйрьнең каләм белән язылып та, бүген китапларга кермәгән йөзләгән шигыре бар әле. Ул яшәгән Иске Җүрәй авылында аның музеен ачуда әле һаман ачык кала. Иске Файзуллада йортын сакланган бик матур хәзер үк анда Язы ашарга була, кирип-кирип карыйлар хәзер дә җәй көннәрендә килгән кешеләр. И шулай менә шуннан бирле талпынабыз. Шагыйр күпчелек гомерен идә, урын өстендә яткан хәлдә уздырса да, аның дуслары аралашыр кешеләре бик күп була. Авырлыклар без күргән вакытта, аларга мөрәҗәгать итә идек, шалтырата идек тә, бөтен кайгылар, бөтен хәсрәтләр таралып, бу дөнья бигрәк матур икән дигәнгә Гакил агай инандыра белә иде, ышандыра белә иде. Менә ул минем бик якын жан дустым дип атыйм мин аны. Кат-кат кулга алам да аның шигырьләрен, үкен дә жаныма җиңел булып китә. Аннан үрнәк калам. Аннан бу дөньяның ваклыгына исем китми ничек бер. Менә кешеләр нинди хәлдә дә торалар, нәрсә безгә җитешми. Бөтен үсе бар. Шул китапларны авыр вакытта алып укырга кирәк. Укырга кирәк. Татар халкыбызны булдыр алып барырга кирәк. Татар халкы булсын, бай булсын. Грамотный ничек әлкен, галимне булсын. Белем алырга кирәк, китапларны укырга кирәк. Елап язсаң, белгеле тагын да начар.
Әбіна келіп, қарап, батылығын ұқтайып, түтінісіне ашық кезең біле, ашық кезең біле қара берсең, моторлықта көріне. Ол ғымыр бойы қол ойақлары қарекетленмеген келішті, әне шолай кішілеріні тұрмыштан ем әқызметтен тәм табып ешерге әндеді. Әм шол қақта езілеген шығырларын язды, түшінкілікке берілушілерді ешеуге әміт ұят алды. Бұл ешеу тәмін растау. Бұл ешеуінің моторлығын растау. Әм шыны мотор үшін күрешу. Қазанда Ғакил ағаның «Тұрмыш жылы» деген бірінші кітабы 1970 жылда дүния көре. Оннан тағын алтысы Самарда, Димитровградта, Ульянскеда бастап шыға. Ол шақта операциядан соң қол аяқлары ішлемеген 16 яшлік егіт шығырларын әнесі Наилге әйтіп яздыра башлай. Хәм ол іш язушының соңғы күннеріне шақлы дәвам етті. Көп вақытта күшіріп жазайдым. Аңғашылмаған сөздерін сарайдым көтерегіден. Табайдым енді, мені қайтайдым. Мен Димитровградта тұрайдым, ол ауылда тұрайдым. Соның үшін қайтуына, әнім есіңе көпішілер әзірлеп қойдым, бізді шол үшке жегейдім. Шағирның байтақ шығырлары өз уақытында рус тіліне де тәржіме етілі. «Қобатланмас мұң» деген шығырлар китабы Самарада екі тілде басылып шықты. Яманлықны тұйып, яшәушіге тілін шексіз түзім. Бір яқшыға бір яманны қойып, дүния әфеттен сақлы кебек. Кеше барышында шағиріні 50 елден артық қорап, әм тәрбиелеп тұрған әнесі Хабиб Жамал апанда қонақлар ұлы құрмет білән іске алды. Аның әнесі бік жібер бі хайбәт кіші еді. Бізге бір қачан атқаз етмеді ол, дөверәйді етейді. Ашқычын ол ешік башына қойып қыстырып қалдырайды. Біз шынан барып ашқышын алайдық та керейдік Ғакилабы янына. Біз анда фоторәсімнер ясы еді аның білен бірге. Білмеген решайт етелмеген проблем, оларымызды решайт етейдік. Бізге ол бік болышайды. Бұл күнні шағир білен бәйлі қәттір істеліклеріні көплер яңартты. Мен Ғакилабыны есен шағында көрген, оның бен оралашқан кіші, әм дейінді Ғакилабының 60 яшлік юбилей күнінде бізнің семьяда екінші бала біз алсуыбыз туды. Ол шуңа дайынды бек сейінді, әм ол алсуға дейіпті өзінің яңағына шыққан китабын қол тамғасы білен язып берген еді. Нәне сіңілім алсуға оңышлы матур қыз болып өсіп жет деген. Әдәби музыкал кешені алып барушы Рейсе һәм Ғакил Шакуровларны шағир білен 30 елдан артық ижады достық бәйрәп тұра. Жыршы һәм композитор Ғакил Шакуровның шағир білен бірінші ұшырашу күні әлі хәзірде хәтерде. Шушы елдің бірінші жерлесік дегеніміздің бірге ижад еткен. Татарстан Язушылар Бірлігі әғзәсі, Қалығара Филантроп премиесі лауреатты Ғакил Сагировқа бағышланған чираттағы зор тантана 25 февральда шағир соңғы күндерін оздырған Ульянс өлкәсінің Димитровград шәһәрінде өлкә губернаторы Сергей Морозов қатнашында ұзашақ. Тапшырымызды дауам етеміз. Шуғаштандағы татар ауыларында әлік-әліктен әр ғойләді бір ұя бірті болып 7-8 бала өскен. Бұл бүгін шылайық болмаса да ауыларда ішілі ғойләлер әлі байтақ. Бейрәм күннәрінде Шуғардан ауында республиканың көп бала өстіріп, 50-55, 60, әм 65 жыл бірге ғымыр кешірген парларыны зұрадылар. Бұл күнні бейрәмге оларының тұрмыш тәжірибесін ортақлашырға, әм матур яшау сүрлерін үйренерге бик көп яш парларда шақырулы еді. Бұлларыны бәйләуші бәйрәмні біздің ижат түркімінде көріп қайтты. Шыннан да ұзған ғасырының 60-70 жылларында бойақларда әр ғойләді 5-тен де кем бала өсмеген. Республиканың 2000-ге яқын кішісі болған татар сығыты ауында ғымыр етуші. Шушы күндердегі көркем юбилейларын белгілеп ұзған Мәғмұтовлар ғойләсі шуларының бірсі. 60 жыл бірге яшып, 5 қыз һәм 2 егіт өстірген. Герой ана медалі иесі Зейнәб ана апа белән Миннәтуллаға йортына қызлары, күйеулері, ұллары, келіндері һәм анықлары бірге жиылса, бүгін оларының саны 60-қа яқын. Мұнан 60 жыл бұрын Зейнәб ана апаны көп егітлер ұшатып ерсе де, ол өзінің тұрмыш жолдашы етіп ауылдашы Миннәтулла абыны сайлай. Өзі айтмышлай ялғышмаған. Яратылда хорошо ойды, бик сивер еді ол еш вақытта матур еді. Матурға күрәдір енді мен әтем сен.
Дұрыс сәтесін, көбейді жігіттер. Көбейді. Бұ яқлардағы ауылларының қағызге язылмаған өз қануыны бар. Қызлар өз ауыл егітіне кеуге шыға, егітлер де шеттен қыз іздемей. Ауыл қартлары айтмышлай, білмеген нәсіл білен қан бұтау, болғаншық судан балық тұту білен бір екен ол. Батыр районы Қырбекшігі ауылынан Рахиля апа білен Хасенжан абай Ханжаровларында никах оқытуына 55 жыл ұзып кеткен. Ауылып та танышып, шылай сөйлесіп, ет сыл келгеннен соң біз бірлестік 8-ші бартта. Сайлануын сайланға тұрған кетінді, мысалы кеңел қасымырсына кеңел кітап дейді, бара алмайсың енді шылай, я ол қарсы түсті, я сен қарсы түсті. Бүгінгі бейрамда қатнашып, онда шығыш жасаған һәр кіші де матур һәм тату яшау сырлары белән ортаклашты. Үйдә нинди генә шаклар булмасын, кем әйтмешли шүпне урамга чыгармадык диләр. Сабыт берсә шырдамыса булмый. Ну, тышка чыкмаган бер качанда. Бер кайда тышка чыкмаган. Үзем ике килешкән су булган. Бер дигенә тыңлау кирәк. Усупит итәләр кирәк бакытында, кирәк мәгълүмәт. Әлхамдулиллаһ шөкер, иптәшен тәрбиялап яшады. Тавыш булмады, урамға да чықмадық, қызқырмадық та. Мишер татарларының үзәрінен нәхас болған тағын бір бұранғы ғадет сақланып қалған. Келін қойната һәм қойнағашлардан тіл ешірі. Саньяпа 21 ел қойната білен ешіп, бір ауызда сөз етмедім дей. Мен қойнатан білен, біз сөйләшмеді, қойнаға еді. Бір ерімден сұрасаңыз да болай, іптәшімден. Бір нендей сөзге де келмедік. Иптәшімнің ауылары біле сөйлесіп біз қанаға. Бір нендей ауырлығы да жоқ. Жеңінен тартасың да келесің де, отыра да келе ашай. Ғұмыр етелер бірсіне бірсі сөйлесімдер алар. Бек қаты екі сырны кіші болмағанда сөйлесірген сөздері болса, келін дабы тілің аты сөйлесімен қай барым дейді. Ол вақытта да сөйлесімей ол. Апкеляция юнкуя кулынан татып утыртан. Белгиленде 4-нче ел уздырылышы бүгенге бәйрәмнең беренче максаты өлкәннәрне зурлау һәм хөрмәтләү булса, икенчесе аларның тормыш итү тәҗрибәсен яшьләргә дә тапшыру. Аларга инде бу үрнәк күрсәтү өчен бик каты кирәк. Һәм шулай бу акка җәмгыятенә дә шулай кагыла, чөнки без монда хатын-кызларның да күпмедер өлешен күрсәтәбез. Яшьләр иң беренче алар бер-берсен нә юл куя белмиләр. Мин шулай дип саныйм. Бір-бірсін аңлай білмейлер. Әгер мені бір-бірсіне үл күйіп, ауырлықларыны бірге кешесірлер, алар айрылшымаслар еді, деп салу. Еріне ел орнына көйірге керек, қышқатыны қышқатын орнына көйірге керек, уважат етірге керек, бірсінің сөзінен бірсі цығырға тиістеген. Бір-бірсінің сөзін тыңларға керек, ішітебарлы болырға керек, тұрмыш бет ол. Бір-бірінің сөзін тыңнамағас, тұрмыш бармай. Біз верде болғанда Шығырдан ауылының тағын бір оңған тырыш һәм ишлі ғойләсі білі шыраштық. Ол 65 ел тату ғымыр етіп, 8 бала өстерген 90 ешлі Гүлзира апа білен Хадия бай Камалы Диновлар. Бүгін аларының 22 анығы һәм 19 анық шықлары бар. Көшеден алды, көшеден, бір екі ерті таша ғына. Армиядан қатқан. Кім біле сұрарға бардығыз? Сұрарға бардығыз ма? Сұрамады ма? Өзі білен сөйлесім де біркен. Алдым да қаттым. Шүкір Аллаға бардық, жазылыштық, қаттық, бір қабылдық, балалар өстірдік. Шунсы иғтиварға лайық. Бүгінгі шараны республиканың диния нәзәрәте Вақалфак татар хатын-қызлар ұйышмасы білән бірге ұйыштырған. Екі тармақта ішлесек те мақсатыбыз ортақ бетті. Бик көп қызықлы шараларға негіз салушы Мансур Хазірет. Бұл байрамны ұйыштыруда түп фикер алы еште ешеген парларының өміріндегі болған ғайлы тәжірибесін еш буынға тапшыру, аларның мисалын көріп, яшьләргә ишеттерү, аларның тормыш юлларын, ничек алар бер-берсен авыр вакытларда саклаганнар, ятлаганнар. Гомумән, Чуашстанның диния нәзәрәте гаилә ныклыгын, аның матур үрнәкләрен күрсәтү буенча күп кырлы эшчәнлек алып бара. Әле узган елны гына мөфтият тырышлыгы белән Шыгырдандагы ял паркында гаилә аллеясы да ачылган иде. Ә бүгенге чара шул эшнең матур бер дәвамы булып тора. Құрмәлі қаңқардашылар, міне шуның білән біздің ішін берілген уақыт ақырына ақылашты. Біз сіздің ғойлайдарыңызге бәхет, өзіңізге саулық сәлімәтлік, тегіз тұрмыш тіләп, сау болашағыз. Эфир дұлқынларында қабат шырашқан қадар, хұшығыз.